Бәрле елгасы Борындык авылының нәкъ уртасыннан ага, яз җитеп, кар эри башлагач, Сало халкының күңеленә шом керә. Ярларыннан чыкмаса ярар дип телиләр. Быел кар да күп яуды. Карлар ий башлага безнең эшкә шәхбә керә инде. Бәрәңгеләрне чыгару, бәрәңгеләр суда калмасын дип инде. Аннары терлекле кеше терлеген карый инде, тавыклы булган кеше тавыгын. Авылны су басмасын өчен чарасы боз кузгалганчы күрелә. Бәрле елгасы Зөягә кыя, ул Борындык авылының янәшәсеннән үтә. Игътибар итсәк, нәкъ менә шунда елганың иң бормаланып аккан орны. Нәкъ менә шушында бозлар тыгылып, елга ташый һәм авылны су басу куркынычы барлыкка килә. Нәкъ шундый аяныч хәлләр булмасын өчен бүген бирдә шартлату эшләре алып барыла да инде. Бу эшне башкару өчен Казан танк училищесыннан инженерлар һәм саперлар килгән. Коткаручылар ашыгыч медицина ярдәме дә янәшәдә. Шартлаткыч безнең калынлыгына карап сайлана. Барсы да әзерләнеп беткәч бер төймәгә басалар. 60 сантиметрлы боз катламы күккә оча. Бу авыл елда су басу куркынычы астында. Елда бу эш монда башкарыла. Борындыкта 180 хуҗалык, берничә дистә йортка су кире куркынычы бар. Елганы чистартырга тиешләр, турайтырга тиешләр инде. Шундый программа булырга тиеш. Әгәр дә эшен кашса, Бәрлене тигезлиләр, ярларын куакларны чистартачаклар Алла бирсән. Менә шуннан соң вообще яйга салыныр дип уйлыйм инде. Кайбеш районында елгалар күп, куркыныч зонага берничә авыл эләгә. Кайбеш муниципаль районында 10 авылга ташу куркынычлы яный. Федоровская авылы, Мәлки авылы, Турминская, Шути авылы, Кушкул авылы, Малай Меми авылы. Бүген Кайбеш районыннан тыш Югарыслан, Яшелүзән районнарында да боз шартлаттылар. Атна дәвамында тагын 15 авыл янында Мише, Зөя, Гөпнә елгаларын боздан арындырачаклар. Кайбеш районыннан Илдар Сафиуллин, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.